Ну төпсүгө Иң инде. төпсүгө инде. Күтүп алабыз Калсар һәм Дугасты. Менә һез кулыгызда сәскәләр тотаһыз. Улар кемгә ул? Бұл минең апайдарыма дип әйтһәм дә була. Риф Арслан иҗат иткән Миләүшә Галиева һүзләренә апайыма ак сәскәләр исемле йырды башкарам. Апайыма ак сәскәләр дип йырлай. Шуга әйтәм, кайһы апаһына икән дим. 12 бала тиңә, 13. Монда бер балага өлгөрүп булмай хәтәр. Башыңды катырганһың икән, ян биргәнгә юн бирер дигән борынгылар. Һәр бала үз ризыгы менән туа бул дөньяга. Зинфира, һинән дә акыллы һүзләр ишетергә насип булды бит, Укыган кеше укыган инде. Шулай инде. Сер итеп кенә әйт әле. Һинең планда нисә штук көтелә? 12-13 бардыр. Нисәү булһа ла барһа ла үдемдеке. Булыр тиңме? Әйе. Амин, бирһен Ходай. Гөлсемгә килгәндә инде был йырды Миләүшә Галиева шигырына Риф Арслан иҗат иткән. Апайыма ак сәскәләр. Тик актарын мин хайлайым, чөнки улар күңелеңдә сагылышы бит апайым. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган. Тамсылары уйнай, яш сылаткан бит алмаңынан, берүбәйем әле апай. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган. Минең дә хистәрем һыйган.
Гөлсем Бикбулатова. Гөлсемгә ак сәскәләр бүген ява үдене. Миләүшә Галиева шигырына Риф Арслан иҗат иткән йырды башкарган әсәр Гөлсем шулай ук ел йыры символы белән бүләкләнә. Зинфира, бына һин безнең Гәлсәр һәм Дугастагы